Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Хызур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта тагын бер артист кунагыбыз. Әлеге артистны сәхнәдә күргәндә тамашачы аны кызганып, әлеге артистны ашатасы килә башлый. Чөнки ул бик ябык егет. Бу әлбәттә шаяру, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең күбегез аны Хызур ТВ телеканалыннан баручы социаль роликлар аша белә. Шулай ук Айсылу фильмы аша күпләребезгә таныш. Һәм әлбәттә Тинчурин театрында соңгы 5-7 елларда куелган һәрбер спектакльдә диярлек әлеге сәләтле егетне барыбыз да күрәбез. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты. Күп кенә Татарстан театрларына сәләтле артистлар, сәләтле егет-кызлар үстереп биргән, тәрбияләп биргән остаз, Казан театр училищесы укытучысы Зөлфәт Закиров. Сәлам, дустым. Сәлам. Ничек хәлләрегез? Әйбәт кенә? Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Укытабыз, шабабыз, йөрибез, уйныйбыз дигәндәй. Вакыт бара, без дә шул вакытка кирип китеп, шул вакытта шабып йөрибез инде. Заманнан артта калмаска тырышабыз. Заманнан. Субханалла, яра, Зөлфәт. Өлкән буын турында башлыйк әле сөйләшүебезне. Коръән Кәримнең Бәни Исраил сүрәсендә Аллаһ хөкем итүе әмер бирде. Фәкать Аллаһуга гына гыйбадәт кылырга һәм ата-анага изгелек итәргә дибез. Мин сезнең гаиләгезне бик яхшы беләм. Син әти-әниең белән бик яхшы мөгалләмәдә. Аларга бик хөрмәт белән карыйсың. Әмма һөнәр сайлар вакыт җиткәч, әтиегез Хайдар абый белән күпмедер дәрәҗәдә сүзгә килергә туры килгәнен беләбез. Хайдар абый үзе дә һөнәре буенча артист кеше, заманда артист булып эшләгән. Һәм ул синең артист булуыңны, актер булуыңны теләмәгән, шулай бит. Менә шушы конфликтны ничек хәл итеп булды? Шунда дөресен генә әйткәндә, мин әти белән бергә шул театрда кайнадым да инде. Әти Камал театрына эшкә кергәч, башта ул монтировщик сцены иде. Аннары массовый сәхнәләрдә дә катнашты. Шулай главный администраторга кадәр үсте. Аның белән бергә җөреп төрле гастрольләргә Марсель Хакимович Сәлимҗанов белән култыклашып йөргәндә әти әйтәдер, барма анда, кермә, нәрсә калды сиңа главный режиссер бүлмәсендә. Әти Марсель Хакимович әйтәдер, Актаныш малай бәйләнмә, минем белән китсен ул. Шул мин дөресен генә әйткәндә, бәлкем эшемнән беләдер инде нәрсә көткәнемне бу профессиядә. Әтине яшь вакытта мин күрмидер инде. Алар һаман гастрольдә. Һаман гастроль. Тагын теге ул бит администратор буларак йөридер төрле шәһәрләргә, бронировать итеп шул гастрольләрне андагы кешеләр белән аралашып. Әти китәдер, бер ай югыл яисә 2 ай югыл. Зөлфия апа зарыгып көтә, балалар сагынып көтә. Син шушы тормышны инде белеп үскәнсең. Белеп үстем. Ләкин шулай да 9нчы классны тәмамлаганда дөресен әйткәндә мин музыкаль училищега кермәкче идем. Ләкин минем тавышым ватлайды, җимерләйде, шулай дип әйтик. Сценарий дөресрәк булыр. Башта мин керәдем рус группасына, Юнона Ильинична Каревага. Әти, ничек дип әйтим, ул эштән нәрсәдер сизәдер. Балар ниндидер план коралар. Миңа әйтмичә генә. Димәк, Хайдар абый белмәдеме синең училищега кергәнеңне? Шуны әйтик әле тамашачыларга. Ул вакытта Хайдар абый инде үзе дә театр училищесында эшли. Администратор булып. Беренче тур мин башта Юнона Ильиничнага укып чыккан бөтен материалымны, ул әйткән бар татар группасында, анда Рәшмәл Галиев Зигидуллин җыя. Шуннан коридордан узганда сине дә күреп алдым, Артемны да күреп алдым, бөтен кешене күреп алдым. Мине тиз генә кертеп тә җибәрделәр. Рус программасын укып та чыктым. Рәшмәл Галиев әйтте, әгәр дә сиңа минем укытуым ошый икән, әгәр дә син татар бүлегенә керәсең килә икән, рәхим ит иртәгә, ләкин мәсәл, шигырь, проза, хикәя, нәрсәме бөтенесен әзерләп кил. Татарча. Син бер сутка эчендә шушы бөтен материалны ятлап килә алдыңмы? Дөресен генә әйткәндә, почти 50-50 булды, 50-50 булды. Чыкканда училищедан әти яшел москвич белән килеп туктады, малай.
Именно шуннан башланды инде безнең гызыгызылар. Ул бөтен барлык документларны җыйды, шул ук вакыт без кайтып киттек әни белән өйгә. Әти бер сәгатьтән үзе килеп төште. Минем алдымда шул заявлениене җыртып та ташлады. Әйтте, что син кирмисең, син беләсең, мин әйтәм, беләм. Юк, җиткән, мин йөрдем, балаларны күрмәдем. Кит, икенче юл белән аны юриспруденцияме теләсә кая кер, ләкин Артист булма. Шулай да без әни белән яңа баштан утырдык, уйлаштык та, әни әйтте, әгәр дә керәсең килә икән, мин әнигә әйттем, әни, мин бит мәктәптә киткәндә үк әйттем, мин килмим кире мәктәпкә. Мин нинди йөз белән кире мәктәпкә кайтыйм дидеңме? Әни әйтте, нинди татар китаплары бар чыгарды да, мә улым, сайла, мин сиңа не помощник диде ул, чөнки әни үзе әйтик обрусевший татар инде. Рус мөхтендә үсеп тәрбияләнгән. Әйе. Әти барлык бөтен заявлениене ыргытып ташлагач, машинасына утырды да бакчага тайды. Син китапларны алдың да училищега тайдың. Нәрсәдер төнне ятладым мин, нәрсәдер иртә белән барганда, пока без бит анда берешәр кеше керәдер иде. Башкалар чыгыш ясаганда син инде күпмедер дәрәҗәдә ятлап өйрәнеп өлгердең. Шулай да укыганда әти училищеда башта 1-2 ай без бит отработканы аның зданиесендә уздырган идек. Анда менә ул сезнең белән җегетләр белән ничектер аралашадыр, ничектер теге миңа теге кырыс кына әйтеп куядыр. Теге ничек дип әйтим, моны эшлә, моны былай. Нәтиҗәдә ничек итеп инде Хайдар абый суынды дик. Беренче суыну башланды аның кышкы имтиханда. Рәшит Мулгалиевич чакырды аны кышкы имтиханга. Менә шәп дигән бер этюды Зөлфәт чыкты. Без анда синең белән икебез катнаштык. Комарик, оживление животных. Әти килмәде. Күбиде бит инде синең этюдларың берәү генә түгел, алай диме. Комарик инде ул теге русча итеп әйткәндә мировой булды, ул ширкәт. Син аның белән Мәскәүдә дә укып кайттың. Оскарны алып булмады. Былай синең этюдларың күп иде. Син бит инде иң тырыш, иң сәләтле студентларның берсе идең училищеда да, Мәскәүдә укыганда да. Шулай итеп синең сәләтеңне күреп, Хайдар абый суынды, ризалашты, хәйр-фатихасын бирде нәтиҗәдә. Соңгы теге суынуы дип әйтимме соң инде ризалашты минем бу профессияны алганыма Гөлшаян премьерасы. Әйе, син студент чакта ук, ничәнче курста укый идең әле? 2нче курста 2015, 10 декабрь иде. Ул шунда менә сәхнәгә менеп, улым гафу ит, чынында мин ялкышканмын. Хаклы булмаганмын. Синдә бар икән, һәм шул ук вакыттан минем колагыма оча башлады фразалар. Моны укып бетергәч Мәскәүгә, моны укып бетергәч Мәскәүгә, моны укып бетергәч Мәскәүгә. Монда калырга кирәкми. Ул вопрос, бу сорау зак решаться итте, әмма дә ләкин әтинең шул сорауы җиңде. Һәм син Мәскәүгә киттең, шулай да безнең театр училищесын тәмамлагач. Дөресен әйткәндә бик авыр булды керүе. Кайбер кешеләр белеп бетермиләр дә. Күп кешегә әйтәм мин, әйе, нәрсә инде анда, студент чак, керәсең дә китәсең. Алай түгел шул, менә без керә алмадык әле. Бергә кереп карадык. Әйе, без синең белән бардык, шулай Артем безнең белән барды, Лида барды. Чынында бит бер урынга әллә ничә мең кеше. И ул отборочный турлар апрельдән башлана, ул менә бездә Казанда гына нехватка. Әйе, тамашачыларга шуны әйтик. Безнең Казанда театр училищесына укырга кергәндә, син имтихан гына биреп керәсең, ә Мәскәүдә имтиханга барып җитәр өчен башта әле тагы бер имтихан бирәсең. Төп имтиханга барып җитәр өчен башта 3 тур узырга кирәк, әйе. Безнең Зөлфәт минем группадашым, дустым. Хәзер инде без гаилә дуслары. Зөлфәт бүтән турларны үтеп, имтиханга барып җитеп, имтиханны биреп, Мәскәүдә укып кайтты. Ничек гомумән Мәскәү сине күңелеңдә ниндидер үзгәрешләр кертәме Мәскәү? 4 ел укыдың син анда, шулай бит? Дөресен әйткәндә, әйе, чөнки мин кешеләр артыннан күзәтеп йөрдем Мәскәүдә. Монда укыганда Рәшит Мулгалиевич безгә әйтәдер бит, күзәтегез, карагыз. Мин ул күзәтү әйберләрне бик ярата бетерми идем Казан театр училищесында укыганда. Яисә аңлап бетерми идекме кирәклеген? Бәлки шулайдыр да, әйе. Мәскәүгә килеп төшкәч, анда туган тумачалар юк, булса да алар еракта, аларга барып җитәргә кирәк. Сез көне-төне укыйсыз? Әйе, көне-төне укыйбыз, һәм мин аларга кирәкме соң?
Кирәк инде теге аралашып алырга. Алар үз проблемалары, үз эшләре белән мин көне-төне укыйм, бездә яллар юк, яллар шул уку вакытына 5-ми, 6-мы җыеладыр. 31 декабрь, 1 январь ял итәбез, 2 январьда ГИТИС ачык, рәхим итегез, иртәнге сәгать 8-дән кичке сәгать 12-гә кадәр укырга ярый. Син сөйләйдең инде, метро кай вакытта ябыла инде, без җәяү кайтам, мин Мәскәү буйлап дим. Төрле вакытта. Күрдең Зөлфәт. Мәскәү профессияга карата минем карашымны шынында үзгәртте. Мен ул профессияны мин дөрес булмас, кайбер менә кешеләр әйтәләр, димәк, Рәшит Мулгалиев сиңа теге күзен ача алмады. Юк, Рәшит Мулгалиев безгә күзне ачтырды һәм безнең профессияга мәхәббәтне арттырды. Эшләргә икәнлеген аңлатып бирде, шәйнәтеп бирде. Ләкин ул вакытта мин яшь идем. Без бит теге 9 классны, мин 9 классны бетереп, син дә 9 классны бетереп. Безгә 14-15 яшь. Без теге, безгә генә булсын, 5ле булсын, теге тырышып кына укыйдыр. Ә Мәскәүдә андый тырышлык юк. Анда либо син укыйсың, яки кайтып китәсең. Сау бул. Сине куып ташарга мөмкин. Минем бар, без 30 ничә кеше кергән идек. Бер малай Болгариядән кирде, сентябрьдә булды, утырды. Октябрь ае юк ул, ноябрь ае юк, декабрьнең 20-ләрендә килде. Яңа елга кадәр укып чыкты. Имтиханнар анда январь аенда иде. Опять юкка чыкты бу. Январьнең 15-ләрендә килеп төште дә Леонид Ефимович Хефиц әйтте: "Ильюша, у нас нечего смотреть. Бездә нәрсә күрсәтәсең син безгә?" Итүт юк, ди. Сау бул. Юк, монда тамашачылар уйларга мөмкиннәр, Казан театр училищесында укырга уңайлы икән, рәхәт икән, җайлы икән дип. Бу шулай ук дөрес фикер түгел. Училищеда, Казан театр училищесында укуы да бик авыр. Без үзебез бит инде 18 кеше укырга кирдек. 9 кеше генә чыкты һәм шуның 3-се генә артист булып эшли нәтиҗәдә. Шуннан син шулай да Мәскәүдә тәмамлап ГИТИСны кире Казанга кайтырга булдым. Ни өчен кайбер кешеләр тик әйтәләр, ул вакытта мин хәзерге тормыш чәчәгем белән, Айгөл белән аралаша башлаган идем 4нче курста, әмма дә ләкин аның просьбасы белән кайтмадым, әтиәнинең просьбасы белән дә кайтмадым. Мин хәтерлим, Айгөл үзе Мәскәүгә китәргә әзер иде һәм ул үзенә инде эштә тапкан иде. Бөтен загвоздка миндә иде, чөнки бөтен театрлар шулай ук тулы. Яисә сиңа этәргеч кирәк, яисә син шанында ниндидер генийның гении. Гений булырга тиешмесең, обаятельный булырга тиешме? Кая инде мин 1.80 һәм Алай диме. Син бик табигый артист Зөлфәт, чыннан да Мәскәүдә укып кайту сиңа бик күп нәрсә бирде. Без моны артист буларак репетициялар вакытында күрәбез. Син барыбер башка, һәм миңа калса моны залда утыручы тамашачы да сизә. Чөнки синдә Казан мәктәбе генә түгел, Мәскәү мәктәбе дә бар. Синең багажың безнекенә караганда зуррак, һәм бу сизелә, һәм бу сиңа бик зур плюс, һәм бу бик зур плюс, һәм синең Казанга кайтуың безнең өчен зур бәхет, безнең өчен зур шатлык, театрыбыз өчен зур бәхет, шатлык. Менә шушындай аның сәләтле, бөтен музыка уен коралында уйный белә торган, җырлый торган, бии торган артисты булу, әлбәттә, бу театр өчен зур бәхет. Әле ярый кайткансың, анда Мәскәүдә миллионынчы артист булганчы, син Казанда бердән-бер Зөлфәт Закиров булып, эшләп, чәчәк атып, уңышларга ирешеп яшисең, Аллага шөкер. Зөлфәт, бүгенге көндә син инде үзең дә әти кеше. 2 сабыйгыз, 2 җимешегез бар, тормыш иптәшең Айгөл белән. Әле күптән түгел генә менә Айзат туды, улысы Айзилә. Әти кеше буларак, балаларыгызга нинди тәрбия бирергә тырышасыз Айгөл белән? Әйдә, балалар турында сөйләшик. Дөресен әйткәндә, менә мин Айгөл белән йөри башлагач, шунында татар мөселман гореф-гадәтләренә керә башлады. Мәскәүдә укыганда кайбер әйберләрне мин онытып та җибәрдем. Татар теленә сусадым дип әйтергә дә була, чөнки анда гел русча гына сөйләшәбез. Хәзерге вакытта без балаларыбызга безгә әти-әниләр нәрсә бирделәр, без үскәндә нәрсә өйрәттеләр, нинди гореф-гадәтләр бар, барлыгын. Шулай ук без шул бөтен барлык гореф-гадәтләребезне балаларыбызга сеңдерәбез, сеңдерергә тырышабыз. Айзилә без
шыппырдатып татарча гына сөйләшә, Аллага шөкер. Башта садикка бирер алдыннан башкаша бутырдык та уйладык, ничек инде бу бала безнең садикка китәчәк. Садиклар бит рус Русча сөйләшә, бөтен кеше тәрбиячеләр бу бала аңламас дип борчылдыгыз. Әйе. Әмма ләкин безнең группада безнең воспитательницаларыбыз, караучыларыбыз икесе дә татар. Икенче көнне Азиләне алып кайтканда килгән икергән киян ничек инде аралашамы, сөйләшәме? Сез зря әйтәсез, сезнең балагыз шәп кенә татарча сөйләшә бит. Аралаша, үзенә кирәк икән тортада былай да эшлиде. Инде алай җибеп тора торган кызлардан түгел. Әйе. Айзат пока бәләкәй 4 ай гына әле белмим, ул ничек булып бетәр. Әйбәт булыр, Алла бирсә, иң мөһиме шун кеше булып, михрибанлы кеше булып үссеннәр. Шул барлык бөтен, ничек дип әйтим, ашлармы, ураза гаетләреме, яисә Корбан гаетләреме, балалар гел безнең белән бергә өйдә дә, дәваниләре белән дә, дәвәтиләре белән дә гел татарча гына сөйләшәләр, аралашалар. Урамда шундый политика булса да, без үзебезнең гореф гадәтләребезне, безнең телебезне онытмыйбыз, чөнки әгәр дә мин һәм минем тормыш иптәшем балаларга нигез салдыручыбыз булмасак, алар чынында оныталар һәм бу тел кирәкми икән дип сөйли башлыйлар. Минемчә, алар белергә тиешләр үз тарихларын, гаилә тарихын һәм кайсы районда тора алар, Татарстан тарихын белергә тиешләр. Гомумән, теге дөресен әйткәндә план шундыр инде. Балалар бездән дә укымышлырак булсыннар дип өметләнеп яшибез инде. Амин, амин, шулай булсын. Айгилдән уңдым дип саныйсыңмы? Мин синең урында булсам, уйлап та тормыйча җавап бирер идем, Зөлфәт. Гомумән, мин синең өчен бик куанам, чөнки синең тормыш юлыңда Айгил кебек хатын очравы бу бик зур бәхетле очрак бит бу. Айгил синең бик уңган хуҗабикә, яхшы әни, яхшы хатын, яхшы дус. Әйтер сүзең бармы? Ничек дип әйтим, безнең гаиләдә дөресен әйткәндә ул теге мин аның профессиясына кермим. Ул минем профессияга керми. Әмма ләкин бер-беребезгә без булышабыз, теге сораулар туса. Минем профессиядә ул уже тәнкыйтьче буларак та үзен туя, чөнки кайбер вакытта карый ул спектакльне, премьерадан соң 10 спектакль узгач килеп карарга мөмкин. Яисә 30-нчы спектакльне карый ул вакытта менә әйтә, ничектер син монда расслабленно, бик теге Тырышып уйнамадың. Тырышып уйнамадың, былай гына тиз-тиз генә. Мин арылды инде. Ничек инде арылды? Әгәр дә син балаларны укытасың икән, син бит пример. Синең артыңа, бәлки минем алдымда синең укучың утырыр. И син шундый пример бирәсеңме? И шунында кайбер вакыт ул мине теге күктән төшереп җиргә утырта. Безгә, минемчә, миңа гомумән артистларга андый бер миңа кирәк, чөнки без бит гел ушып йөрибез, хисләнеп йөрибез, безгә тусы, тегесе, былай дип. Кайбер вакыт ул чынында мине теге тукталды. Син күктән җиргә төш әле. Әйе. Шул Укыту дидең, без синең укыту эшең буенча әле соңрак сөйләшербез. Әлегә белем алу темасы буенча даими сәхифәбезгә тукталыйк, аннары дәвам итәрбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренчедән Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдерә башлаган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иң беренче сүз Иқра дигән сүзне иңдергән. Ягъни Галaq сүрәсенең беренче 5 аятын иңдергән. Иң беренче Коръән аятлары Иқра дигән сүз белән иңгән, ягъни укы. Аллаһ Тәгалә инде беренче сүзләреннән алып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә укырга куша. Аннан соң Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Talabul ilmi faridatun li kulli muslimin vel muslima." Her bir Müslümanга, хатын кызга да, эр кишигә дә гыйлем алу фарыз.
һәм гыйлемсез кеше ул югалган кеше диләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман салака тарикан ялтамис фиһи илман", кем юлга чыгып гыйлем алу нияте белән бер юлга чыгып китә икән, анда ничәдер километрлар кай вакытта кешеләр китәләр гыйлем алырга дип. Саххалаллаху биһи тарикаху илал джанна. Аллаһ Таала шушы гыйлем аркасында җәннәткә юлын җиңеләйтер диде. Аннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ал-улама варасатул анбия", галимнәр ул пәйгамбәрләрнең варислары. Бик зур сүз. Пәйгамбәрләр бит бүтән булмый, ә галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары, заместительләре дип әйтсәк була. Ма варрасу динар ва дирхам, алар ди мирас итеп динар да дирхам да акча да калдырмадылар ди. Нәрсә калдырдылар? Валакин варрасул илм, гыйлем калдырдылар ди. Пәйгамбәрләр. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям тагын бер хадисендә әйтте, гыйлемнең дәрәҗәсен күрсәтеп. Иза матал абду инқата куллу амалуху илля мин салас. Кеше үлгәндә бөтен гамәлләре киселә аның. Ягъни гамәл дәфтәрләре ябыла дигән сүз. Шулай бит? Сиңа язылмый, изгелек тә язылмый, хәерлесе дә язылмый, башкасы да язылмый. Ләкин эш гамәлдән кала. Менә эш нәрсә язылып бара һәр вакытта да, үлсәң дә. Беренчесе садака җария. Икенчесе хәерле, изге гыйлем. Ягъни гыйлем алдың икән, башкаларга тапшырдың икән, синнән соң шушы гыйлемне тапшыралар икән, син гыйлемне калдырдың, синнән соң бу гыйлемне тапшыралар икән, бу тапшырган эшендә әҗр савабы үлсәң дә сиңа әҗре барып тора барыбер. Карагыз гыйлемнең дәрәҗәсен. Һәм соңгысы хәйрдага кылучы бала калдырса диде. Менә бу бик кирәкле мәсьәләләр. Шуңа күрә белем алу бик хуплана торган гамәл безнең динебездә. Нинди гыйлем безгә ярамый. Харамга өйрәтә торган гыйлемнәр ярамый дип әйтер идем. Ничек аракы ясарга мәсәлән? Ничек анда казино төзергә мәсәлән? Кызыгыч нитеге мисал өчен әйтәм. Җәмгыятькә, кешегә зарар китерә торган, харам белән бәйле булган гыйлем тыелган. Нинди белемгә ия булу мәҗбүри булып тора. Иң беренче чиратта кеше ни өчен яратылган? Шуны белергә тиеш. Ни өчен яратылды? Нәрсәгә яши ул? Кая бара ул? Һәм иң мөһим гыйлем ул Аллаһны тану гыйлеме. Аллаһ турында күбрәк өйрәнсен, динебез турында күбрәк өйрәнсен, шәригатыбыз күбрәк өйрәнсен. Ләкин фән, физика, химия, биологиялар, математикалар, алар берсеннән берсе аерылмый. Алар берсеннән берсе камилләштереп кенә тора. Тулыландыра дип әйтәсе килә инде шул. Шуңа күрә фән мәктәптә, университетта өйрәтә торган фәнне дә укырга кирәк, чөнки кеше гыйлем күбрәк алган саен Аллаһның бөеклеген аңлый. Менә син физиканы өйрәнгәндә карагыз, анда планеталарны өйрәнәсең, җир шарын өйрәнәсең. Анда аларның зурлыгын, киңлеген акылга сыймый торган шундый зур гыйлем ала башлагач, шул биологияны, астрономияны, башкаларын өйрәнә башлагач, кешенең ничек теге үсемлекләрнең анатомиялар кеше белән бәйле булган, биология үсемлек белән бәйле булган. Һәр берсен өйрәнә башлагач, күбрәк бит Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен аңлый башлыйсың. Карар син әле нинди төсләрдә яраткан, төрле төсләрдә, төрле ниләрдә кешене нинди камил итеп яраткан, нинди ничек йөрәге эшли, ничек аның башка агъзалары эшли, ул бит зур механизм. Менә бу зур механизм. Шуңа күрә кеше фәнне өйрәнеп Аллаһка гына якынайырга тиеш. Менә шул. Хызыр ТВ телеканалының хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген кунакта Зөлфәт Закиров. Зөлфәт, әйдә менә хәзер инде синең укытучылык һөнәрең турында сөйләшик. Ничә ел укытасың? Ничек килеп кирдең син Казан театр училищесына? Студентларың турында әйдә. Хәзерге вакытта мин 7 ел укытам. Мәскәүне бетергәч, Казанга килгәч, Рәшит Мулгалевич белән сөйләшеп, аралашып,
Рәшит Муллагалиевичнең тәкъдиме буенча булды ул хәл. Әле син яшь, кер, укытып кара. Ничегрәк булыр икән ул? Шул Резида Эриковна белән бергә курс җыярга булдык. Анда син дә укытасың безнең белән бергә. Сиңа ияреп мин дә кереп киттем инде Әйе. аннары. Чөнки минемчә ул безгә кирәк. Теге дөресен генә әйткәндә мин вампир. Мин курыкмыйм да аны әйтергә. Ни өчен дип сорарсыз, бәлки дөрес булмагандыр. Без бит артистлар гел теге карап, өйрәнеп образларны тудырабыз. Каяндыр урлап, каяндыр китаптан укып чыгарып, фантазия белән уйлап чыгарабыз. Я фильмнан күреп, Әйе. Кайбер менә хәзерге вакытта кайбер образлар минем студентларның ниндидер этюдлардан чыгып, яисә алар белән бергә ниндидер материалны әзерләгәндә ничегрәк мин моны эшләрим дип башта кайнап торам да һәм шул ук вакытта минемчә багажымны арттырасың. арттырам. Шунында ул безгә кирәк. Без бит теге театрда, әгәр дә театрда гына кайнасак, без гади артистка әйләнәдри. Ә бу синең үсешең өчен һәр вакыт стимул диемме? Стимул, стимул. Чөнки студентлар үзләре дә белә. Чөнки мин аларга бирәм, шул ук вакытта мин алардан да алам. Беренче курсыбыз, субханалла, 21 кешедән 12 кеше чыкты. Шул 12 кешедән 8 кеше эшлидер. Хәзерге вакытта кайбер кешеләр белән аралашабыз, җыелышабыз курс белән. 2 кеше калды Чаллы театрында, 2 кеше Әлмәттә, 1 кеше Әтнәдә, берсе Нижнекамскида эстрадный жанр буенча кирип китте. Һәм субханалла, анда бик әйдәп баручы артистка булды. Калганнары яисә үз тормышларын театр белән бәйләмәсәләр дә, кайберләре мәктәптә театральный кружоклар алып баралар. Кайсы эстрадда алып баручы. Әйе. Бу инде 12 кешенең 8-е, 7-се театрда уйнау бу бит инде бик зур күрсәткеч. Димәк, сез шулай яшь кенә 2 мөгаллим, 2 остаз, шушы бүгенге заман балаларының күңеленә театрга карата мәхәббәт уята алгансыз икән. Димәк, сез яхшы укытучылар дигән сүз. Яхшы дип әле безгә үзебезгә дә өйрәнергә. Сүздә юк. Һәрбер укытучы үзенең укучылары белән бергә өйрәнә. Һәм гомер буе өйрәнергә кирәк. Һәм камиллекнең чиге юк диләр. Шуңа күрә без алар белән бергә үсәбез, алар белән бергә өйрәнәбез. Нәрсә бирәсең сиңа менә шушы укыту бу үзең әйтмешли, син энергия аласыңмы алардан? Нәрсә бирә ул сиңа? Гадәттә инде өлкән укытучылар әйтә, мин бит алар белән бергә яшәрәм ди. Сиңа яшәргә, син әле үзең дә яшь. Беренчедән шунда дөрес шул энергия кайбер вакытта була, алар энергиясез утыралар, мин дә энергиясез килеп керәм, и ул вакытта ике энергиясез кушалгач, 2 минус плюс бирә. Плюс бирә, без теге ничек дип әйтим инде. Кайнашабыз да, аралашабыз да, дөресен генә әйткәндә, калган студентлар безнең курстан тыш, чөнки ни өчен әйтәм без, потому что син дә безнең белән анда эшлисең. Калган студентлар әйтәләр безнең курска, сезгә рәхәт, сезнең мастерларыгыз, сезнең укытучыларыгыз яшь. Сез алар белән теге аралашып аласыз да. Бер дулкында алар аңлыйлар бүгенге көннәрне, бүгенге спецификаны, бүгенге замананың кайбер бурылышларын. Бездә өлкән бу укытучы, безгә авыррак теге аңлатырга. Белмим, алар минем теге дуслар да, кайбер шул ук вакытта алар да булачак коллегаларым да. Бәлки кемнәрдер шул студентлардан кемдер режиссерлыкка укыса, бәлки ул минем хуҗам да булыр. Әйе. Дөнья хәлен белеп булмый. Шунында минем өчен ул кызык, минем өчен ул теге профессия яктан карамасаң да, вампир буларак дип әйтим инде. Ничектер икенче сулышмы соң театрда? Икенче бер дөнья инде, шулай бит. Театрда бит студентлар белән рамкалар бар безнең. Без ул рамкалардан китә алмыйбыз. Ә монда бер инде кысалар юк. Әйе. Монда булай да уйлап карыйбыз. Менә хәзер без утырдык Таһир Зөһрәгә, Фәтхи Бөрнәшнең әсәренә. Миндә гомумән шундый политика бара.
алар да тәкъдим итсеннәр, мин дә тәкъдим итәм. Без Димәк, син диктатор кебек түгел, син һәр вакыт алардан Әйе. килгән. чөнки ул минемчә кирәк була театрда. Әйе. Репетиция вакытында режиссерлар сорый, давай менә болай эшләп карыйк әле. Менә болай ярый микән дип әйтергә дә мөмкин. Үзең тәкъдим Әйе, итү бу инде артист өчен бик отышлы Әйе. чыннан да. Менә яшерен батырын түгел, училищега бит инде төрле сәләт дәрәҗәсе дим инде төрле дәрәҗәдәге кешеләр килә. Кайсы сәләтлерәк, кайсының сәләте әзрәк була. Син ничек уйлыйсың, менә шу кичкенә генә, әз генә сәләтле булган балаларны үсендереп җибәрергә кирәкме? Бәлки аның сәләте ачылып китер. Әллә инде өнем, бу синең урының түгел. Бар инде син берәр бүтән училище техникумга дип, аны инде кире борып җибәрергә кирәкме? Ничек уйлыйсың? Дөресен әйткәндә, балалар кергәндә беренче турларда шулай имтиханнар 3 көннән тора инде. Әгәр дә бу балада күзе яна икән, димәк, аның Теләге бар икән, теләге иң бар мөһиме. һәм төрле задачалар шул ук имтихан вакытында бирә башлагач, анда күренә, бар микән бу баланың сәләте, юк микән. Әгәр дә ул баланың сәләте бар икән, без инде укытучылар аның белән эшли башлыйбыз, шул сәләтне үстерәбез дип әйтәбез, әмма дә ләкин алдан ук әйтеп китәбез, сәләт ул 5-10% кына җиңү. Калган 90%-ны эшләргә кирәк. Хезмәт, тырышлык. Әйе, һәм син үзең соңыннан үз сәләтеңне тагын да байтасың, үстерәсең һәм төрле уровеньларга җиткереп Я зур артист буласың инде, я инде булмыйсың. Булмыйсың. Ләкин бар бит бик сәләтле балалар, ләкин алар ялкау. Бар. Бар менә сәләте кичкенә генә, ләкин ул инде тырышып эшли. Кайсы вариант яхшырак артист өчен? Бик сәләтле булып ялкау булымы, әллә бик үк сәләтле булмыйча эшчән булымы? Менә бу сорауга мин, наверное, менә болай җавап бирермен. Теге вариантларда кеше очраган бар, студентлар да бар, бу варианттагы студентлар да бар. Минемчә кешедән тора, баладан үзеннән тора. Әгәр дә ул чыннан да аңлый икән кая эләккәнен, кая кергәнен, һәм аны алда театрда нәрсә көтә, театр дөньясы ул, дөресен әйткәндә без генә беләбез, нинди дөнья ул. Тамашачы залында утырганда аның өчен ул бик матур, әмма дә ләкин театрның үз Аш бүлмәсе бар. Әйе, анысы барысын да әйтеп бетереп булмый. Һәм минемчә тамашачыга да кирәкми дә ул. Менә шул студент аңларга тиеш. Әгәр дә мин укытучы буларак ставканы ясыйм шул сәләткә, русча әйткәндә, я иду в банк и мин җиңеләм. Теге курста шулай булды. Бу курста мин иду в банк, мин җиңдем. Менә бу курс белән нишләптер шулай булды. Теге курс белән мин в банк киткәнем, әмма дә ләкин шул студентка басым ясаганда, Ул акламады өметләрен. Теге курста барые мин аларны дөресен әйткәндә бер-берсен иттереп сравнивать итә итмим инде дөресен әйткәндә. Теге буын, бу яңа килгән студентлар алар яңа буын. Тегеләр Аермасы 4 ел инде шулай да аерыла, шулаймы? Аерыла, чынында. Һәм тегеләр физик яктан көчлерәк. Булар физик яктан бераз мондый гына, әмма дә ләкин идея ягыннан, Уй фикерләү. фикерләре бүгенге көндә бик теге, ничек дип әйтим, кирәкле. Бик бүгенге дип әйтим булсам. Заманча. Әйе. Менә бар шулай кайбер студентлар, юк инде аны. Әмма дә ләкин ул кайный, бу нәрсәдер алып килә. Тырыша. Мин аңа шулай ук басым ясыйм. Тоже шулай ук була, мин яисә җиңеләм, яисә җиңәм. Димәк, вакыт күрсәтер. Вакыт кына күрсәтә. Вакыт кына күрсәтә. Инде ачыласы кеше ул 4нче курска кадәр ачылып бетә аламы? Әллә инде ул училищеда ачылып бетә алмыйча театрга эшкә кергәч кенә ачылыр? Андый очракларда була миңа калса. Очракларда була. Минемчә, миңа күптән түгел генә бу студентларым әйтер, Илфат Хайдарович, бар бит шундый вакытлар, студент 4нче курста гына аңлый. Мин әйтәм инде аларга, әйе, бар андый вакытлар. Әмма дә ләкин син аңлаганда синең одногруппникларың күптән еракта инде. Саңа калу ихтималы бар. Әйе. Соңыннан син театрга кергәч,
театрның дөньясына кереп шумгач, син шул течениега, димәк, шул агымга ләгеп китә аласыңмы? Яисә син үзеңнең ритмдагы агымың шул театр ритмы белән, агымы белән туры килергә дә мөмкин. Дөресен әйткәндә, монда шунында кешедән үзеннән тора. Ачылса, әйе, безнең өчен җиңү, без шатланабыз инде укытучылар буларак. Шул ук вакытта минем башымда шул сораулар туа, ничек дәвам ничек булырсың, театрда ничек булыр? Моны бары тик вакыт кына күрсәтер, Зөлфәт, көтәбез. Көтәбез. Алла берсә. Ә син, Зөлфәт Хайдарович, усал укытучымы? Мин инде сине беләм инде, яхшы беләм дип әйтә алам. Укучыларың өчен син усал Зөлфәт абыймы? Дөресен әйткәндә, теге курс белән мин усал идем. Усал идем, амбициялар күбәя, ул вакытта минем гаиләмдә юк иде, без Айгөл белән ул вакытта аралашадык, балаларыбыз да юк иде. Мин шул Мәскәүдәге амбицияларымны, үземнең идеяларымны, үземнең теге тизрәк кайнарга, тизрәк эшләргә дигән менә шундый Теләк белән. теләкләрне мин теге студентларыма кертергә тырыштым. Һәм субханалла, алар аны эләктереп алдылар. Бу студентлар белән икенче төрле дөресен әйткәндә. Була кайбер вакыт мин алар белән теге безнең мастерствобыз аралашып кына сөйләшеп кына утырабыз. Беренче эшләмичә. Әйе. Тормыш турында сөйләшергә мөмкин. Яисә кем нинди яңа киноленталар күрде, яисә кем нәрсә укып чыкты, ничегрәк, нишләп ул менә булай теге утырып. Бу инде кырыйдан караганда гади утырып сөйләшү кебек, ләкин син аларның фикер йөртүләрен тикшерәсең шулай итеп. Шулай була төрле вакыт, була шундый вакытлар, мин киләм дә менә булайрак эшләргә, менә булайрак эшләргә, әйдә эшләп, бергәләп эшлибез дә. Аннары 2 көн уза, мин карап кына йөрим, кем ничек. Әгәр дә алар теге жуклап йөриләр, мин инде кнутка әйләнәм, каешка әйләнәм, һәм башлана инде монда әти әйберләре. Мин сезгә вакыт бирдем, нишләп сез тартасыз, сузасыз, нәрсә көтәсез, сез беркемдә дә китереп бирми, аңлатырга тырышам. Тегеләр белән мин әгәр дә баш белән эләктермисез икән, димәк сез физик хәрәкәт белән эләктерерсез. Анда буладыр физкультура дәресләре дә 50-шәр, 100-әр тапкыр приседать итәләр, алар отжиматься да итәләр. Булар белән мин беренче курста шулай эшләп караган идем, аңладым. Булмый икән. Буларга бүтәнрәк. Икенче метод кирәк дип уйлап таптым да, һәм менә шул метод белән пока барабыз, һәм ул метод көннән көнгә үзгәрә, дөресен әйткәндә. Һәр көн мастерство ул төрле дәрес. Була шундый көннәр, мин киләм, әйдәгез эшләп карыйк. Ә без менә булай уйлаган, әйдәгез. Һәм алар тәкъдим иткән идеяны Син каршы какмыйм, дөресен әйткәндә. Кабул итәсең. Кабул итәм, һәм шул ук вакытта студентларга минемчә бу профессиягә, бу материалга азарт туа. Һәм алар тагын да эшлиселәре килә. Һәм алар тагын да алып киләләр. Әгәр дә син һәр көн сайын юк, дөрес түгел, былай юк, аңламыйсың, син былай, син тегеләй дип әйтеп торсаң, шунында әйе, аларның теге ничек дип әйтим, сәләтләрен, аларның идеяларын, аларның кәефләре төшә, күңеле кайта башлый аннары. Һәм алар теге профессиядан кулак та калырга мөмкин, һәм нәрсәгә кирәк. Шулай, әмма дә ләкин мин гел әйтеп торам, ничек дип әйтим, вы думаете, вы нужны этой профессии? Була шундый әйберләр әйткән, һәм курыкмыйм, чөнки алар аңларга тиеш, ни өчен алар килделәр. Алар, әгәр дә безнең театрга да эләксәләр, алар миннән дә яхшырак уйнарга тиешләр. Алар тамашачыны шулай ышандырып уйнарга тиешләр. Тамашачы теге ютылып, кирип китәргә тиеш бит материалга. Шулай. Әгәр дә миннән остарак уйнасалар, шунында минемчә ул минем кечкенә генә җиңүем булыр. Максатка ирешергән дип санарга мөмкин булачак. Зөлфәт, укытучылык һөнәреннән китеп торыйк. Хәзер инде бераз гына дин юнәлешенә керик. Азан тавышы ишеткәндә синең күңелеңә нинди хисләр бини? Менә шул ук Мәскәүгә әйләнеп кайтсак, анда бит инде мәчетләр Казандагы кебек бик еш очрамый, сирәгрәк очрый, шулай бит. Анда булдымы менә шушы җитенкерәмәү? Сизелдеме?
Сизилди биринчи курсларда түгел, шу 3-нче курстан башлап 4-нче курсларда сизилди бу. Мында Казанда окуганда мен ничектер Игътибар этмейдиңби? Игътибар этмейдир. Бар, юк дегендей менин үчүн. Анда менә ничектер ул одиночествоны, Ялгызлык. ялгызлыкны ничектер икенче төрле хис итәргә. Демәк, ялгызлык кешене тәрбияли, Әйе. күпкә өйрәтә. Әйе. Ижатыңа кагылышлы кемнең фикеренә колак саласың? Беренче чиратта. Дөресен генә әйткәндә, иң беренче минем теге тәнкыйтьчем профессия буенча Рәшит Мулгалевич. Ул минем икенче әтием. Ул шунында кирәкле, острый, важный дип әйтим. Иң мөһим. Иң мөһим тәнкыйтен әйтә, чөнки безгә артистларга кирәк, без бит үзебезне читтән күрмибез, без гел сәхнәдә, онлайн режимда, ул менә күрә. Шулай ук тормыш иптәшем Айгөл кайбер вакыт зритель буларак та әйтә, менә монда булайрак булса иде. Әмма дә ләкин теге ике фикерне без инде артистлар ике фикерне берләштереп, бу якка да яраклаштырып, теге якка да яраклаштырып, икенче көннең премьерасына яисә 30-нчы спектакльдәме без аны Камилләштерергә тырышабыз. тырышабыз. Шул әтиләр, әниләр, әни минем театр белән бик кагылышлы түгел, әмма дә ләкин белә театр дөньясын. Ул инде гел шатлана гына, әти кайбер вакыт әйтеп җибәрә. Менә монда азарт җитеп бетмәде ул. Әмма дә ләкин нормально. Мин аңлыйм, ул әти буларак теге. Гел йомшартып җибәрә. Хәзерге вакытта тем более шулай да иң мөһим тәнкыйтьләр шул Рәшит Мулгалевич Сәгыйдуллиннан, Гарипова Резида Ириковнадан да Безнең икенче режиссерыбыз. Ул да кирәкле тәнкыйтьләрен кайбер вакыт әйтеп китә, ишанында күзләр Ачыла. Шунында, менә бит нәрсә турында сөйләшәдик бе. Һәм образ икенче сулышын ала дип әйтимме соң инде. Һәм зритель яктан инде минем тормыш чәчәгем. Айгөл сизе. Зөлфәт, безнең аралашу сәгате үтеп тә китте, сизелмичә бик тиз арада. Рәхмәт бүгін килгәнең өчен. Сиңа укытучылык һөнәреңдә дә уңышлар, театрда уңышлар, гаиләгез исән имин булсын. Айгөлгә, кызыңа, улыңа сәлам әйт. Рәхмәт килгәнең өчен, саубуллашабыз синең белән. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Зөлфәт Закиров булды. Сез аны, әлбәттә, Хозур ТВ каналында һәр даим күрсәтелеп торучы социаль роликлар аша да бик яхшы беләсез. Тинчурин театрына һәр даим йөреп торучы тамашачылар да аны ярата. Театр училищесында укучы студентлар аны үз итеп Зөлфәт абыебыз дип яратып дәшәләр. Зөлфәт, рәхмәт сиңа, исән сау булыйк. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВдан аерылмагыз, сау булыгыз.